Туҡта, миҙгел, туҡта, һин шундай гүзәлһең. Туҡта, ҡарап ҡалайыҡ үҙеңә. Балалар өсөн спектакльдәрҙең бөтә республика икенсе фестивале Ҡолонсаҡҡа тотош баласаҡ иле, театр һөйөүселәрҙең һәммәһе шулай тип өндәшер ине. Апрелдең 2-һенән 10-на тиклем Өфө ҡалаһындағы театрҙар, мәҙәниәт һарайҙары Ҡолонсаҡтың сыңғырҙатып көлөүе, туп-туп сабышыуы, сәпәкәйләп шатланыуы менән йәшәне, гөрләп торҙо. Фестиваль байрам. Байрам булараҡ бик күп шатлыҡ алып килде балаларға. 13 спектакль ҡораныҡ. Барыһында ҙур әҫәр тип әйтеп булмай. Ләкин бөтөн әҫәрҙәр аша бер беҙҙең сәнғәт өсөн, хатта драматургия өсөн мөһим позиция үтте. Ул да булһа, төп спектакльдәр мифҡа ҡоролған, эпосҡа ҡоролған. Әлбиттә, ул эпос башҡорт халыҡ эпосы. Һәм бөгөнгө көнгә бағышланған булһа ла әҫәр, менә мифологик алымдар, мифологик фекер йөрөтөү бик хас шул әҫәрҙәргә. Ә ул бит ябай әкиәт һөйләү түгел, формаһы әкиәт булһа ла. Ул алымдар менә тормошты төрлө яҡтан алып күрһәтә. Балалар өсөн даими репертуар юҡ. Әлбиттә, беҙ 2-3 йылға бер менә шулай әйләнеп, ошо балаларға нитәбеҙ, һәм менә шуны иҫбатларға тура килде. Әлбиттә, балалар өсөн эшләргә кәрәктер ул йыл һайын бер бала әҫәр, сөнки балалар күп йөрөй. Балалар өсөн уйнаған, ҡуйылған спектаклгә икеләтә ауырыраҡ актерҙарға. Беләгеҙме? Өлкәндәр өсөн менә драма ҡуялар, беҙ бит ҡуябыҙ бит инде спектаклде, менә мин режиссер булараҡ әйтәм, ул икеләтә еңел. Разваять итәң дә, нитәң дә, артисттар да моментально бер ай эсендә нитәләр. Балаларға ҡыйыныраҡ икән спектакль ҡуйыу. Балалар өсөн ҡурҡа. Ул любой театр шулайҙыр, аларны алдап булмай да инде. Нет! Тигром должен быть я! Нет, я! А почему это ты? Да потому что я самый большой из нас! Но я ведь больше тебя, Ильин! Тогда я самый умный! Тогда я самый умный! Не дам! Это мой шлем! Не дам! Связи! Помоги мне! На мой взгляд, фестиваль прежде всего выявил проблемы, которые существуют в театре вообще и в театре для детей в особенности. Главное огорчение – вот такой парадокс. В театре нет театра. Присутствуют все виды театрализованных зрелищ и представлений, как то капустник, утренник, всевозможная эксцентриада эстрадного характера, филармонический элемент очень активно присутствует. А, собственно, театра, то есть драматически организованной истории человека, которая бы развивалась и за которой было бы интересно следить, вот этого нет. Еще один очень серьезный момент. Несколько театров обратились к фольклорному материалу, к богатейшему фольклорному материалу. Я имею в виду спектакли «Акъял Батыр» и «Акбузат». Но сам факт обращения к этому фольклорному материалу не означает гарантии успеха, абсолютного успеха. Наоборот, это опять-таки обязывает. И любой, даже самый прекрасный материал может быть скомпрометирован. Вот здесь тоже нужен был оригинальный подход и своеобычный взгляд, чтобы действительно получился разговор о мире и месте человека в этом мире, на что, в сущности, и выводит нас фольклор. Әүрәткес мәлдәре, моменттары. Ул тағы да һәйбәтерәк булыр, әгәр дә персонаждар нимәләр юғалтһа, шуны эҙләһә, шуны тапһа, табынҡырап китеп тапһа инде, яки кемдер алдаһа, шуның моменттары күберәк булһа, ул күпкә һәйбәтерәк булыр ине.
Bizden ol balalar kübürek biten hazır video qarab, Amerika filmleri qarab, bu ötü barlar. Abana bu bizden ata senen kilgen akiyetler ular unutulup bara. Biz ularda sahna şabılhala uylubizden tomaşaçılara aytkeriyat biz. Men uylubizden mana şol әлеге kündägi burusты Emine bu Kulunsaq festivalinin töp burысы şoldur деп ойлайм. Яш тамашасы бигерәк тә талапсан, улар алдында уйнау безгә дур яуаплылык әлбиттә, фәһим алырга мөмкин. Уларны алдап та булмай, шуның өчен бик тулкынланып, шатланып улар менән осрашабыз. Бала күҙе битендә ул ни? Саф күңел, бөтен мәллә ябай кабул итә. Кеше үсә бара, нитә уже сложныйрак, Быдыла башлай. Бала менә сабыйлык, шул сафлык ни инде безнең максат булды менә минең образ өстендә эшләгәндә. Монда бит инде мультфильм геройдары. Безнең бәләкәй тамашасы бәләкәйдән үскәнсе карап яратып үскән таныш булган бит монда персонажлар. Шуга әллә ни уйлап та сыгарып булмайдыр инде. Шулай бит, Нәфилә. Охшарга ияргә тырышабыз. Меня? Ну да! С моим днем рождения. Ну, конечно! Значит, сегодня у меня день рождения. Ну, конечно! И я принес тебе подарок. Подожди. Я хочу служить другим ухом. А теперь говори. Давайте все вместе. Мне? Ну да! С моим днем рождения? Ну, конечно! Значит, у меня сегодня день рождения? Да! Я подарю тебе вот такой воздушный шарик! Шарик? Ну да! Ты сказал воздушный шарик? Ну да! Это не... Ура! Ура! Я, подожди! Поздравляю тебя, Илья! С днем рождения! Вот твой воздушный шарик! Класс! Это он? Да, он! Это мой именинный подарок? Да! Спасибо, пятачок! Окшойм булай. Нимә окшой? Бик нык окшаны, уның сәхнәне, менә ничек сәхнәне ничек биләгәннәре бик нык окшаны. Миңа шул спектакль окшады, киемнәре лә бик әйбәт инде. Матур итеп башкортча һөйләйләр. Шулай. Безнең вакытыбыз да булмай театр караган. Бына быел беренче тапкыр Акбуда театрының спектаклен карагас, безгә бик нык окшаны. Вакыт булмагас та безгә шундай не булды инде, развлечение русча әйткәндә. Театр фестивальдәре һиңа үзеңә нимә бирер дип уйлыйсың? Оның кайткан нимәләр һөйләйсәк һиңа иптәшләреңә? Уфада булган инде. Призлар вручать иткәнсен. Үзең барагыз кем булырга уйлыйсың? Артист булырга уйламаңмы хәзер? Артист булырга уйлыйм. Артист булу кызык. Артист булыр өчен нәмә кирәк кешегә? Баш кирәк. Яшь художникларның, сценографларның эшләрен караныгыз. Нимә окшаны һезгә, Рөстәм? Миңа окшаны инде ничек мотор итеп төзеп куйганнар аны. Безнең үзебезгә шулай дәрес керә һәм без үзебез шулай итеп эшләйбез инде, төзибез. Йортта шул Өфөнең киләчәге инде. Ну шуга миңа булар бик окшаны инде.
Театраль сценография кызык дип уйлайсыңбы? Үзүңдү кызыксындырамы? Мен алы нысак кына кызыксындыра инде. Шундай буяудар, мына бүтән нәмәкәйләр алгандар инде. Ысындай үзең шундай мәлдәме дип инде. Үзең мына шунда йөрөйһең инде, мына ошо хуҗаһы килеп сыккан дип инде. Әзрәк каушып китәһең инде. Анда инде бик шулай кызык иткәндәр инде. Бул артистлар инде бик тырышып иткәндәр инде. Матур итәләр, ысындаймы ни үзең? Шулай. Таныным. Кимге кайсы образ икәнен аңлашыла бит. Егетте таныным, һыу батшаһын таныным. Менә шулар бик кызык итеп әзерләгәндәр. Шул бик акчаны. Гомер балалар өчен спектакльләрнең шулай булуы, шулай итеп эшләнүе, төрле яклап уйлап эшләнүе турында нимә әйтерсең, Рөстәм? Театрларда матур һүзләр, артистларга, режиссерларга нинди теләкләрегез бар? Ну, инде так. Әллә? Бик күп куйгандар инде ошо спектакльләрдә, һәм балалар үзләре менә белерләр карап ошо спектакльләрне ничек кайчан борын замандар бабалар, аталар ничек тоткандар инде үзләрен. Белеп үзең ыруларын ничек элек яшәгәндәр, менә шуңа куйгандар инде күбрәк. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрына барам. Еш. Да. Булай мен был театрда беренче тапкыр башкорт спектаклен карайм. Казак театрында. Әйе. Аны күбрәк русса була дип әйтмәкче буласыңмы? Әйе. Мен русса спектакльләрендә күп булдым, ә башкорт спектаклендә беренче тапкыр булдым. Күзләремә кара. Хәүбән. Мин шат һине осратырга. Китмә. Акбудатты кайтарырга. Бәлки ярдәм итә алырмын бер талай. Шулай юкмы? Егет абай бул. Каваклыктан кемдер сыкты. Уйлаугандай булып калды. Бу Мәсімхан килә булыр бында. Мәсімхан. Иткә төште. Ебәргәйне ул миңа ясылар. Катсык яһәтрәк. Ул бик явыз. Егет, үзең һүз булһын. Һиңа антым бирәйем. Үзеңде туган илемә алып төшеп китәйем. Синең менән мин кайдала иде? Yürek taştı, kan kamasты. Ergahında var idi bir yigit? Yok. Nime? Yok. Tapmanıgız? Yok. Hazır var mı? Dalgına. Mende. Duraklarmı? Балалар өчен спектакльләрнең икенче бөтә республика Колынсак фестиваленә Учалы районы Корама авылынан Акбузат балалар театр студияһы сакырылгайны. Икенче Колынсак республика фестиваленә кунак итеп сакырылган дигәс, шундай куандык, миннән дә нык балалар куанды, безнең мәдәният йортының кирәшәһе усып китә язгандыр. Буны безгә мәдәният бүлегеннән хәбәр иттеләр. Без бик куандык һәм шуңа ныклап әзерләндек инде үзебезчә. Әгәр дә балаларды ошолай фестивальгә сакырып, бер-ике генә икенче коллективтарлы күрһәткәндә һәйбәт булыр иде. Балалар икенче театрларның уйнаганын күреп, үзләренеке белән сагыштырып
кайтырлар ине. Шулай. Үзенең каданында гына кайнарга кайнау һезгә бик авырдыр бит инде. Әлеге хәтта без үзебезнең каданыбызда гына кайнанык дигән һәмак. Бuna декабрь айынан гына Миякәгә сыгып кайттык. Әле Баймакта булдык, менә Эфегә килдек. Киләсәктә 20 апрельдә Октябрьскаяга юлланырга торабыз. Йондызлы юл фестиваленә республика. Менә шул Урал батыр безнең бик даланлы спектакль булып сыкты. Бик бедек йөрәтте. Мин үзем элек районда үпкәләй торгайным. Нишләп безнең Байрамгол ягына йөри әле, нишләп Ләйлсән генә дип йөри башлаган бик кыенлыктарлар күп икән. Аксанла үзеңә табырга туры килә, транспортында үзеңә табырга туры килә. Менә шул. Һеҙҙең ярҙамсыларығыҙ барыбер шундай төпкилдә, беринди шарттар булмаган урында ялан күк ерҙә бит инде. Безнең Ҡарама авыл учалы районының иң төпкөлөндә, Башҡортостандың тағы ла төпкөлөндәрәк. Без Сейләб өлкәһенә 4 кенә километр ҡала. Ошо сиктә ятып без башҡорт халҡының бер үҙебеҙсә мәҙәни усағын булдырҙыҡ инде райондың ситендә. Минең ошо усаҡты булдырыуға ярҙамсыларым әлбиттә бар. Иң беренсе ярҙамсым бына Айгөл, художество етәксеһе безнең мәдәниәт йортоның. Ул мине ярты һүҙҙән аңлап тора. Бөтөн спектакльдәрҙе, кисәләрҙе ул музыкаль яҡтан Айгөл Бидәй, Сәғитова Айгөл. Шунан һуң Ҡарама тулы булмаған урта мәктәбенең тәрбиә һәм уҡытыу буйынса завучы Гөлли Ибраһимова. Ул минең кәләшем. Бергәләп йөрөйбеҙ. Гримдәрҙе, костюмдәрҙе ул эшләй. Шунан иң ҙур егет тора. Яҡтылыҡ буйынса бөтөн декорацияларҙы ошо Әлим Ибраһимов менән Ағзам Искужин икәүләп эшләйҙәр, йүгереп йөрөп. Беҙҙең декорацияларҙы эшләргә айырым кешебеҙ юҡ. Задниктар теге һүрәттәрҙе беҙгә эшләп бирә Айгөлдың ире Сәғитов Мирхәт, ул художник. Әле генә менә эш башланы беҙҙең мәҙәниәт йортонда беҙгә штат бирелә, беҙҙең художникыбыҙ бар хәҙер. Бына ошо коллектив менән бәләкәй генә ошондай спектакльдәрҙе ҡуябыҙ, йөрөйбөҙ менә хәҙер.
her yerde. Koşu, korku, yanlığı. İşitip de, görüp de, görün de, görüp de. Anlanır mı lahım? Kahve merkez varmazsa, imanat durahım. Yenge yalan bulahım. Niye olmayın? Bulahım. Repertuarlar balalar için ediyadılar. Bana Ural Batırğalar repertuarda gayaz üdi yazdı. Şunanın mektepke bizge müracaat etken bula okutusar yardımlaşıp biberge deltip. Big balalar için ediyadılar spektakiller. Balalar için yadırga gerekini. Repertuar yok. Tibeterlik. Bana biz Akbozat bilen yerlik bikin matur ini Akbozat. Kirinen Akbozatqa totunup bulmay bitinde kadir. Ural Batırdan toktap kaldı aptıray bit. Nime keyde kuyeg eken debit. Bizning yozuvchilarning balalar piyessalari yoza bilmevi. Buna bizde bir qusoq piyesalar yata, qaynan qo'yirga bilmaydi. Bitta hali o'sha tege nisikdir aytam, yara yozuvchilarga foytdan bizga huzbutqa keltirib berarlar. Tege balalarga bitinde piyesalar qo'yganda harakat kerak. Ana shu ularning huzlari bizning artistlarni harakatga keltirmay, bizga piyesalar matur piyesalar yozib keltirganlar endi. Keltirgan halda ko'p piyesalar bizning hayvonlar temahidan ketalmaydilar. Nindedir bir balalarni intellektual yoqdan o'stira turgan piyesalar yo'q hozirgi. Niq aq hayvat shu yoqdan. Mana shu Bütün emeni balalarga eng haybati balalarga degan lozunг bo'ldi. Hozir endi qaysi birda o'ylasangda bu lozunг unutildilar, balalar turganda o'yladarmikan degan so'rov tuva mana bizda. Nimaga deganda nende masalalar asıldı bunda. Buna o'sha binolarni ko'rib, o'sha teatrlarni ko'rib, ularning masterskoylarini, sexlarini ko'rib, ularning ishlagan professionalniy ishlarini ko'rgandan so'ng biz boshqa teatrlar bilan nechagacha ketib birga qatnashuv masalasi, как соперник deb aytaylik. Qarshilik tugul ul, ammo lekin ular bilan birga bir ratdan spektakllar qo'yib. Bizning bit masterskoy, sex degan nima yo'q bit u. Avul kerak bizga. Un boshdan boshlab ketishdan mana professional kadrlar kerak. Men o'zimning o'zimdan gina taqtimda bito'gan endi dekoratsiyalardan olib keldim. Avtobus bo'ldi yo'q. Avul bizga kerak. Hozir bizning spektakllar bor. Şol spektakllar bilan biz gastrollarga chiqa olmaymiz. Oyat masxara. Gülmey hemen. Anday vakit diye tetemey biteli. Bilahım mı neysin tetemey? Neysin? Çünkü bu üstünde uyuyorsun algan. Tıp kapsında. Üstünde uyuyorsun algan al. Bildin mi? Şu ayda tip uylayın. Oh, ağır malay. Urman. Al. Eyle bir kere askındıra geri düşüreyim. Ha? Niye? Hey, batır bulsan da başını işlemey. Kup mu bayılır? Kızlarım üzümüzge bulur. Şulay deyim mi? İyi. Eylehin ıskındır. Eylehin ıskındır. Yok hin. Yok hin ıskındır. Yok hin. Yok hin ıskındır. Yok hin. Ulan az üstüne çıkın hanayı. Eyle. Ve. 2. 3. Aç. Arkanız kalıp gittiler, taş boğuk sokurdu bile astı. Mümküne yıktın tigende. Kapatırım. Мәскәү критиклары безнең милли драматургияны бөтенләй юк дигән ноль дигән баһа куйды. Без яза белмәйбез, бездә режиссерлар юк. Без бик түбән культуралы шәхестәр яшәйбез. Менә миңа иң аянысы бәлки уларда һүзләрендә дөрестлек бардыр, ләкин
Бүгін яшьләргә, үзебезнең милли яшь драматургларны ошолай фестивальдә куеп сыгарган кешеләргә, бүгін шул әйберде куйган режиссерларга да нык кына эләкте. Булай булгас, мин хәзер куркып ултырам инде. Эпостарда куярга ярамай, чөнки онда драматургия юк, анда патетика, пафос. Яшь драматурглар яза белмәй, Мустай Кәрим Буляковтан башка. Иң әрнеүле Илшат ага Йомагулов кала шундай баһа куйдылар. Ул минең укытучым, ниндәй көчле шәхес, артист. Менә шулай еңел генә кешегә баһа кую дөрес түгел. Мин риза түгелмен. Һәм ошо ижатта гомумән безнең милли культурабызга карата булган ошо караш миңа куркыныс. Үзебезнең драматургияны куймабыз дисәк, безгә үзебезнең тамашасыны әзерләмәс кирәк. Бөтенләй безгә үзебезнең театр кирәкмәй. Мәскәүгә сакырырга ла, моны һәр уларның спектакльләрен карарга һәм шул яшәргә мөмкин. Ана без ондай позицияны алырга тиеш түгелбез. Без үзебезнең театрда булырга тиешбез, үзебезнең артистларны, үзебезнең режиссерларны һәм үзебезнең драматургларны. Әлбәттә, моны үтәлә банан бер 5-6 ел элек кенә безнең драматурглар юк иде. Бу көндә Аллага шөкер, безнең бик талантлы прозаиктар, шагыйрьләр, улар драмага күсеп язып яталар һәм улар куела. Бу фестивальдән үзем теләгән, үзем ышанган, ниндәйдер өметтәр менән баглап, өмет баглап килгән кылынсакта, шул өметләрем акланды күк. Чөнки үземә теге ишетергә теләгән сүзләрне ишеттем. Күрергә теләгән әйберләрне иҗат иткән үземнең коллегаларымның әйберләрен күрдем. Уларга ниндәйдер баһа үзем дә яһаган, шул баһаны критиклардан ишетеп куандым. Алда һеҙҙе бәхет көтә. Әммә бәхетегеҙ тулы булмаҫ. Еребеҙ ҡото, ҡанат йәймәһә күктә. Улым, һәүәл улым, Аҡбуҙатты ҡотҡарырға кәрәк. Аҡбуҙатты? Улым минең, тылсымлы һүҙеңде әйт. Әйт, улым. Тылсым һүҙ. Йә. Эй, тылсымлы алмас ҡылыс! Уралдан қалған құтлы құмартқа, сақыр саптаратта, сақыр Аҡбуҙатта! Башкортостан театрдарының балалар өсөн спектакльдәрен илгә күрһәткән Ҡолонсаҡ фестивале табыштар һәм асыштар, көйөнөс һәм һөйөнөстәрҙән торҙо. Спектакльдәргә баһаны ҡуйыусы, төп номинацияларҙы билдәләүсе балалар үҙҙәре булды. Уларҙың хыялдары актриса, театр белгесе, рәссамы, режиссеры булыу. Хуш, икенсе Ҡолонсаҡ фестивале. Килһен беҙгә өсөнсө Ҡолонсаҡ, тине улар.